Хәерле сәгатьтә хөрмәтле тамашачылар. Кырда үскән бер бала игә килеп моңлана. Бу нәрсә? Әйе, бу Курай. Курай турында мәгълүматны безгә талантлы музыкант Курайчы, фольклорчы, гомумән Курай сәнгатен өйрәнүче шәхес Исмәгыйль Мусин язып калдырды. Ул 1910-1952 еллардагы махсус экспедицияләрдә тупланган коллекцияны безгә калдырды. Менә шушы коллекцияның беренче списогында торды 2 уемлы тигез киселешле Курай. Ул аны Кура Көпшә дип атады. Димәк, без сезнең белән бүген Кура Көпшә турында сөйләшербез. Инде әйдәгез әле башта искә төшереп китик, ничек була ул туры киселешле һәм кәкре киселешле Курай. Менә туры киселешле Курай без күрәбез, менә шундый була. Инде уема аның монда күрәбез 4 уем. Инде элек уйнаганнар традиция буенча менә шундый 2 уемлы Курайларда уйнаган. Әйтергә кирәк, мондый 2 уемлы туры киселешле Курайда уйнавы хайран авыр. Чөнки бу обертон Курай саналына, обертон Курайда ки чыгаруы авыррак була. Менә инде без беләбез, бу кәкре киселешле Курай монда инде җиңелрәк уйнау. Инде әйтергә кирәк, әлеге Курайда Курай турында Исмәгыйль Мусин Әлмәт районы Сталин исемле сельхозартель колхознигы Корбанов Галидән алган икән монда Курайларны. Инде шулай ук монда Курайда Лениногорск районы Сыгышлы авылында Миннури ханым уйнаган икән. Монда Курайда авылдашлары әйтә торган булган. Миннури ханым шул хәтлек оста уйнаган бу Курайда, 2 тишемле тигез киселешле Курайда. Балалар бары тик мондый кәкре киселешле Курайда уйнаган дип сөйли торган булган. Инде Курайлар турында мәгълүматны фольклорчы, галим, этномузыколог Геннадий Михайлович язып калдырды. Шулай ук шушы Курай турында атаклы фольклорчы, композитор Солтан Габаши да язып калдырды. Ул Курайларны 3 төргә бүлгән. Шушы Курайларның икенче төре туры киселешле 2 уемлы башкортлар Курайына охшаш дип язып калдырды. Бу Курайларда Зей Шишмә елгасында яшәүче, елгасы буенда яшәүче татарлар уйнаганнар. Солтан Габаши Әлмәт районы Кама Исмәгыйль авылда бу традицияләргә тап булган. Шулай ук бүгенге көндә хезмәт итүче фольклорчы, галим Рәгъдә Халитов та үзенең хезмәтләрендә яза бу Курайлар турында. Кызганыч, инде бу Курай традицияләре инде ул вакытта ук Исмәгыйль Мусин Солтан Габаши вакытында ук сүрелүгә таба бара торган булган. Инде ул вакытта ук инде аз булган музыкантлар, ләкин әле бүгенге көндә дә бармак белән санарлык андый музыкантлар бар. Мәсәлән, мисал өчен Азнакай районында шундый музыкантлар бар. Ләкин туры киселешле түгел, инде менә безнең элекке традицияләргә караган кәкре киселешле Курайда уйныйлар. Инде шушының белән мәгълүматны төгәлләрбез. Әйдәгез сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта бүген Алабугада яшәүче, Алабугадан килгән дустыбыз, музыкант Тәлгать Зарипов. Ул безгә Курайда уйнап күрсәтер, ләкин Курайның 5 уемлы Курайында уйнар. Әйдә, Тәлгать, рәхим ит, безне шатландырып ал.
Рәхмәт, Тәлгать. Чыннан да Курайның тавышы искиткеч матур, шундый бай, тембрлы. Инде шушының белән сәхифәбезне төгәлләрбез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз, авырмагыз.